Тірліклер жейлеуде Халил һәм Роза Зейнуллиннар ферма ішін жиыштыру белән мәшгуль. Кичке сауынға кадәр малларның улакларын чистартасы бина ішін тәртипкә китерәсе бар. Зейнуллиннарның гаиләсе бу эшкә ничек алынган соң? Төп сәбәпләрнең берсе билгеле туган җиргә мәхәббәт диергә кирәк. Дөрес, моңа кадәр дә алар абзар тутырып мал-туар асраганнар, кош-корт тотканнар. Халил Зейнуллин гаилә фермалары төзү буенча дәүләт программасы хакында ишеткәч, бу эштә дә үзен сынап карарга була. Чувашия Республикасыннан терлекләр сатып алган. Бүген фермерның 26 баш сауым сыйыры бар, 4-се бозауларга тора, 500-ы симертергә куелган. Фермер Романский нәселле сарыкларга да өстенлек бирә. Бүген дәүләткә Зейнуллиннар тәүлегенә 300 литр сөт тапшыра. Бер сыйырдан савылган сөт 15 килограмм тәшкил итә. Иң мөһиме терлекләрне яратып карарга кирәк ди хуҗалар. Вакытында ашаткач, вакытында карагач, ырышмасаң, яратсаң, алар бирәләр сөтне. Яратмасаң, ырышсаң юк, бирмиләр, тибәргә тотыналар. Шунсы да бар. Бала чакта авылны яратып үсә Халил Нәбиулла улы. Бик яшьли әтисез калган малай кичкенәдә әнисе кул астында авыл хуҗалыгы нечкәлекләренә төшенә. Авылдаш механизатор абыйларыннан техника серләренә өйрәнә. Соңрак мал табибына укый. Әлеге һөнәрләр Халил Зейнуллинга фермерлык эшен алып барырга бик тә ярап куя. Фермерның бөтенесе бухгалтерда, учетчикта, начальникта, врачта бөтенесе. Сыйыр савучыда бөтенесе булырга кирәк. Тракторисыда. Җирсез фермер була алмый. Шуңа да Халил Зейнуллин шәшүлек җирләре өчен үзләренең һәм туганнарының пай җирләрен алган. Хәзер фермерның 78 гектар мәйданда шәшү җире бар. Кул астында 3 трактора. Иске техника булса да, карап майлап торгач гөрләп эшләп тора. Экскаваторны сүтеп ыргыттык да, касылкага, кирга әйбер кирәк кеш. Менә хәзер шундый хәлгә китердек. Касылка тагабыз пешәнгә. Бу ел шәшергә Наил Шакирович рөхсәт бирде, шәштек. Аллага шөкер, яхшы гына бишеп киләләр. Әле жаңак шәштек, жаңгырга хәтләлгән идек, жаңгырда булай тишеләләр инде. Әле күптән түгел генә эшли башлаган фермерның бөтен планнары да сәгате минуты белән үк тормышка аша бара дип әйтеп булмый әлбәттә. Әмма гаиләнең эшне зур күтәренкелек белән башкаруы, аларга барлык кыенлыкларны җиңәргә һәм киләчәккә өмет белән карарга ярдәм итә. Иң мөһиме тәвәккәллек һәм билгеләнгән максатыңа ышанычлы адымнар белән атлау ди. Ирле хатынны Зейнуллиннар. Эшләмичә булмый бит. Үзеңнең туган авылыңнан ташлап китеп булмый бит инде. Шундый матур һавасы, природасы, җылгалары, күлләре, притом инде шушы чиста суны эчкәнгә күрә сыерлардан 16 дип савыла да бит инде фермер.